Тапшыруның чираттагы котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Юнусов Марат Фатих улына юллыйбыз. 14 апрель көнне ул үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылаган. Шушы күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Роза Равиловна, кызы Динара, кияве Юрий, оныгы Виктория, әнисе Минзилә Кәшафовна, кайнатасы Равил Ризванович, кайнанасы Рәфика Шамиловна, сеңлесе Зәйтүнә гаиләсе белән, кайынсеңлесе Лилия гаиләсе белән барлык туганнары, дуслары котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. 1966 елның 14 апрелендә Яңа Терешка авылында Фатих Камалетдин улы һәм Минзилә Кәшаф кызының беренче балалары булып якыныбыз дөньяга килә. Мәктәпне тәмамлап белем алуын Саратов шәһәрендә дәвам итә. Аннары Совет армиясендә 2 ел хәрби бурычын намуслы килеш үтәп кайта. Авыл җанлы якыныбыз кайтуына авылдагы азык-төлек комбинатына эшкә урнаша. Үз мәхәббәтен ерак йөрмичә, әниебез Роза Равил кызын авылдан ук таба. 1989 елның декабрь аенда алар матур гаиләләрен коралар. Бер елдан соң олы шатлыклары булып кызлары Динара да дөньяга килә. 20 елдан артык инде Сызрань шәһәрендә гомер итәбез. Олы бәхетебез булып Динара кызыбыз, оныгыбыз Викторияны бүләк итте. Кадерле кешебез Сызраньда ЖБКда хезмәт итә. Эшендә үзен бик ихтирам итәләр. Шуңа аның грамоталар, кыйммәтле бүләкләр белән һәрвакыт билгеләп торалар. Кеше гомерендә юбилейлы туган көннәр еш очрый. Ләкин 55 яшьлек юбилей ул инде күпне күреп, күп авырлыклар үтеп, бехисап шатлыклар кичереп яшәгән шәхесләргә генә языладыр. Кадерле тормыш иптәшем шундый кешеләрнең берсе. Ул үрнәккә куерлык гаилә башлыгы, хөрмәт итәрлек әти. Кадерлебез безнең, бу юбилееңдә сиңа ниләр телик икән? Әлбәттә, иң мөһиме Аллаһ Тәгалә никадәр язган гомереңә саулык бирсен. Тигез гомерләр язсын иде безгә. Әле тагын озак еллар, төпле киңәшләрең белән бала оныкларыңа юл күрсәтеп яшә. Гомере буе әтиебез үзенең гаиләсе өчен янып яшәгән кеше. Аны кыю бөркет белән чагыштырып була. Без олыгаеп, күптән инде аерым яшәсәк тә барыбер әтиебезне сагынып, аларга гел кунакка кайтып, нинди генә эш башламыйк, анардан рөхсәт һәм киңәш алып кына яшибез. Кадерле кешебез безнең. Ихлас күңелдән котлыйбыз сине шундый олы юбилеең белән. Телибез сиңа киләчәктә дә, әниебез белән исәнлектә, саулыкта матур гомер итегез. Хәлебездән килгәнчә без дә сезгә ярдәм итеп, ешрак кунакка кайтып яшәргә тырышырбыз. Бүген бездә олы бәйрәм, әтинең туган көне. Хөрмәтле кеше авылда, эштә иде көн төне. Бүген аның 55-е, балкып утыра түрдә. Килмәсен иде борчулар, көлеп торсын гомергә. Әни белән дус һәм тату гомер буе яшиләр. Бер-берсенә бер кайчан да тупас итеп дәшмиләр. Бар мәхәббәтләрен кушып гомер бүләк иткәннәр, үз тырышлыклары белән шушы көнгә җиткәннәр. Әтиебез бик ярдәмчел, мине ул бик ярата. Барыбызны тигез күрә, гадел безгә карата. Акыллы киңәшләре һәрчак ярдәм итәләр, аңа кунакка килүчеләр рәхмәт әйтеп китәләр. Тормышыбыз мул булсын дип, көне-төне тырыша, ярдәм кирәк булган чакта туганнарга булыша. Хөрмәтле кеше, әтием, син безгә матур үрнәк, махсус багышланган шигырь булсын бездән зур бүләк. Әни белән тигезлектә яшәгез бергә-бергә, язсын сезгә кияүләрнең хөрмәтләрен күрергә. Саулыгыңнан аермасын, ул һәр кемгә кирәге. Озак яшә булып һәрчак гаиләбезнең терәге. Син булганда өйләр ямьле, синең белән бик рәхәт. Барысы өчен әти сиңа зур рәхмәт. Кадерле Марат Фатихович, бала оныкларыгыз, туганнарыгыз, яраткан тормыш иптәшегез юллаган теләкләргә бик теләп без дә кушылабыз. Юбилеегыз котлы булсын, бәхетле булыгыз. Кадерлегенә гомереңә бүген тагы бер ел өстәлә. Өстә Худай бәхет өеп, кайгы хәсрәт кенә өстәмә. Яшә җирдә бүгенгедәй икебез, яшә рәхәт кайгы белмәдә. Гомер бит ул бик тә газиз, бик тә
бәріне izleme. İzleme sen bit birovgine, başkalarını özüne dinleme. Yaşa jirde bugün gideyik edek, yaşa rahat koyuq bilmede. Gönler bit ulu bik tağaziz, bik tağaziz, bik kadirligine kim gedek. Gönler bit ulu bik tağaziz, bik tağaziz, bik kadirligine kim gedek. Bir kadirligine ömrünün unut ele ağır şakları.